Xayrlı kеш, қадірлі тамашашы, сіздің қаршығызда Әйдә жырла онлайн бәйгісі. Білгендігізше бірінші тур біздің Инстаграмда өтті, екінші тур Ютубта, нәқ міне қазір үшінші туры эфирда Ютубтан бізді бірінші каналда қарай аласыз. Финал, достар, әфәрин, бүгін финал. Бүгінгі финалда жеңуші Әйдә Шоярд һәм Дарт Медиадан клип төшерергә 100 000 сумга сертификат оташак. Һәм инде әлбәттә әйдәгез бу жеңүчене кем билгели, кем аларның чыгышларын бәяли, жюри әгъзалары белән танышып үтик. Бүген жюрида Рәсәй һәм Татарстан эстрадасы җырчысы, Татарстанның халык артисты, Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты Римма Ибраһимова. Тотар КВН Әйдә Шоярд лигасының җитәкчесе, Әйдә җырла проектының продюсеры Рамил Агдеев. Барыгызга да сәлам. Сәлам. Һәм инде әлбәттә сез аны барыгыз да танығансыздыр. Римма апаның тәм сакчысы. Һәм аның җонатары рэпер Шакур. Сәлам барыгызга. Без бүген икебез дә Римма апаның тәм сакчысы. Ике яктан. Ләкин мин аңа күбрәк ышанам. Ну, гәүдәсе зуррак. Зуррак. Син орттан йөрисең. Һәм инде әлбәттә әйдәгез әле генә сезне әз генә регламент белән таныштырам, ярыймы? Сез бүген әлбәттә видеолар карыйсыз, һәрбер катнашучының видеосын карыйсыз, аны караганнан соң аны бәяләргә кирәк. Баллар куябыз 1-дән 5-кә кадәр. Әгәр дә берничә конкурсантның ахырда баллары тигез булса, без Татар КВН Инстаграмына кирип лайкларны карыйбыз. Кимдә лайклар күбрәк, шул җиңүче. Һәм инде тагын бер махсус дим, бик мөһим правила, һәр катнашучының видеосын карыйбыз 1 минут. Әйме? Аннары үзегезнең фикерегезне әйтәсез, бәялисез, моңа 3 минут бирелә. Шундый регламент. Һәр кешегә 3 минут. Юк инде. Мин шул кадәр 3 минут татарча сөйләшә белмим. Берәр минут, димәк 3 минут барыгызга да. Димәк Римма апа, сез 2 минут сөйлисез, Шакур, син 50 секунд, Рамилга 10 секунд җитә. Мин укыйм. Димәк, шулай итеп һәрбер конкурсантка 4 минут бирелә. Шундый регламент. Сөйләштек? Килештек. Әйдәгез башлыйбыз, дуслар. Беренче катнашучыбыз, карыйбыз экранга. Әлбәттә инде әгәр дә сез безне тыңлыйсыз, тик менә телефоныгызны читкә куеп тыңлыйсыз икән, бәлки сез камыр басасыз, белмим. Сәгать кичке 8-дәме? Ну, кем белгән. Карагыз, чөнки беренче конкурсант хәзер безнең экраннарда чыга, ул Анис Шакиров. Әйдә киттек. Актаныш егете ул. Антулатынға, тәнем шитуңа, бәгрем тилеп синсіз таң ата. Ятны күрә белмәс, шитне сөя белмәс, жаным бары сине ярата. Төзәтәсейді, тизләтәсейді, таратасейді сағышны. Хата барын сызып, ялгыш барын бызып, үзгәртәсейді язмышны. Төзәтәсейді, тизләтәсейді, таратасейді сағышны. Хата барын сызып, ялгыш барын бызып, үзгәртәсейді язмышны. Менә шундый беренче конкурсант, әйдәгез бәялибез. Сөйли башлыйбыз, синең 10 секундың китте, Рамил, әйдә. Мин бу видео роликларны 1000 тапкыр карадым. Әлбәттә, син аның продюсеры. Һәрберсен яттан беләм, һәм инде барыбер теге монда килгән алдыннан теге бу кешегә шулай билге куям, тегесенә булай билге куям дип уйлап килмәдем. Яңадан карыйсың. Яңадан карыйм, монда. Чиста биттән. Менә һәр менә бу мизгелдә хәл итәм. Кемгә ничә балл? Анис Шакировка 5 балл куям. 5 балл. Чөнки ул егет бик шундый, мин теге вокальный данныйлардан гына түгел алам инде, мин алар белән күп эшләдем, 3 ай бара бит инде бу бәйге. Анис Шакиров ул җырлый матур, бик матур җырлый. Аның бөтен видеосы, берничә видео җибәрделәр инде, беренче тур, икенче тур, хәзер финал. Бөтен видеода
бик матур төшерелгән, бөтен видеода яхшы җырлый, егет. Бу егеткә клип төшерсәк яхшы булыр. Рәхмәт, 3 минут үтте, сезгә рәхмәт. Әйдәгез, Рим апа. Җырның башында билгеле мин теге бу фонограммага җырлыймы, ничек җырлый, аңлап бетерә алмадым. Шуңа күрә нәрсә дип уйларга белмичә, тавышы да бик әйбәт яңгырамады. Әмма ләкин менә фонограммасы туктадымы, нәрсәдер булды, үзе генә җырлый башлагач, миңа бик ошады аның тавышы. Бик чиста, бик халыкчан, бик матур. Ничә балл куясыз? Әйдә 5-не куябыз. Әйдәгез, башлыйбыз. Бик матур итеп Шәкүр. Мен хәзер бузырга да куркам бу. Бишле бәйгесен. Аны арасын кайтап төзәтергә була. Дөресен әйткәндә, иң кыены менә шундый мәҗлесләр түгел, инде шундый видео рядлар барганда иң кыены беренче булып чыгыш ясау. Әлбәттә, һәм ниндидер билге кую, ул шуннан да бик авыр. Чөнки син белмисең алга таба нинди кешеләрнең видеолары яки чыгышлары дип әйтикме инде, ниндирәк булыр. Шуңа күрә минемчә 4 балл куеп карыйбыз. Бу 4 балл алга таба ниндидер теге чагыштырма балл булачак. 4 плюс белән теге мәктәптә сыманыймы, үсәчәк ул. Бәлки үсәчәк, бәлки юк, 4 кенә калыр. Алмаз үзенә дельта калдырды. Димәк, 14 балл безнең Анис Шакиров җыйды. Әйдәгез, дәвам итәбез. Киләсе клип, киләсе видео Ольга Камашева. Менә шулай итеп 1 минут үтеп китте. Әйдәгез, бәйләбез. Әйдәгез, Шәкүрдән башлыйбыз хәзер. Теге яктан. Нәрсә дип әйтергә дә белмим. Бу бик яхшы да булмады, бик начар да булмады. Бу гадәти бүгенге көндә профессиональ булмаган җырларга теләгән кешеләрнең башкару дип әйтим. Минемчә, монда видеорядны бәяләү түгел, мин ничектер менә вокаль ягын бәяләүгә күчтем. Шулай кирәк тә. Мин 3 балл куяр идем һәм әйтер идем нишләп. Минем өчен, белмим, бүгенге көнгә ниндидер яңалык ул гел кирәк инде. Бүген аеруча бүгенге көндә ниндидер яңа сулыш, яңа кертем, ниндидер музыкаль оборотлар яки аларны фишкалар дип атыйлармы. Менә шундый нәрсә ишетәсе килә. Мондый башкару гадәти түгел, еш очрый торган. Шулай итеп язып куям, өчле, потому что рэп укымый, эме? Рим апа? Мин өчле белән риза түгел. Чөнки бик матур җыр сөйләгән ул. Җыры матур бер сүз. Җыры матур искиткеч, мелизмнары да матур. Мин аңа берничә 3-тә 4-тә куймыйм, мин 5 куям аңа. Шын мәгънәсендә халыкчан, халык җырын шундый осталыкта җырлау. Ул бит бер каяда укымаган, бер каяда сәхнәдә үзен җырлап карагандыр, әмма ләкин аның укыган Эстрадада чыгыш ясамаган. Кеше менә тотып алып, шушы җырны җырлап, әле фонограммасы да бар. Шуңа күрә мин 5 куям әле. Менә бит. Мин Рим апага каршы килә алмыйм, ул Әлбәттә. хакы түли, мен анда эшлим. Ярый, Рамил. Алмаз дөрес сүз әйтте. Без бу бәйгене оештырдык. Шулай ук менә ниндидер яңалык табырга. Ниндидер Яңа сулыш. Яңа креатив башкаручы ничектер аның белән эшләп җибәрергәме, әллә үзе дә эшләп җибәрер иде. Менә миңа мәсәлән ошый бик Украина эстрадасы, анда шундый һәрвакыт креатив җырчылар, креатив
ниндер Потап Настя, да, төркемнәр, мәсәлән? там. Время и Һәм стекло. инде, шулай шул. Сен ризалашасың. Ризалашам. Ләкин инде мин 3 балл куймыйм. Чөнки минемчә бу югарырак бәя. 4 балл куям мин 4 балл. Ольга Камашевага. Демәк, Украина белән билгеле безнең Татарстанның уровень чагыштырып булмый. Булмый шулай. ләкин без Һәм дә ләкин үсәбез. сез әгәр шулай дип шундый яңалык кертәсегез килгән икән, яңалык дип алар в курсе. Алар әлбәттә беләләр. Без бит инде монда 3 тапшыру төшердек һәм һәрбер тапшыруда жюри әгъзалары әйтә иде аны. Ярый, рәхмәт, 12 балл. Мин шутладым тиз генә, мин математика белән бик шәп минем. 12 балл Ольга Камышева дәвам итә. Рим апа, теге национальный индер Мин колорит яктан, белән да, дәген яңа теге заманча бер эшләп була бит. Әйе. Рәхмәт, дәвам итәбез. Киләсе конкурсант Айгүл Шайхутдинова. Айгөл. Яңалык. Битбоксның нидер? Бу бит авылча Бик зур битбокс. яңалык булды бу. Минем бабайга бик ошар иде бу видео, чөнки анда стакан бар. Шәй эчәргә нәрсә алмас көлеп җибәрдең. Ну, дөрес. Шеш. Барысы да шуның турында уйлады. Әлбәттә, шәйләр, кстати, әйтәсем, килә шәйләр бар. Сез уй алмагыз. Чыннан да Анда- менә Форим өстән шәйе бар. Шәй яртылаш кына, эчкәннәр уже, по-моему. Әйдәгез, Айгөл Шайхутдинова, аны бәяләргә кирәк. Рим апа, сездән башлыйбыз. Так. Тавышы бик чиста. Мин вокал яктан әйтәм. Әлбәттә. Бик чиста. Инде менә егетләр әйткәнчә ниндидер алга китеш тә бар. Яңалык. Мондай яңалыкларны күргән юк мин. Теге шуңа күрә әйдә 5 куям. Ага. Сез бүген Гусман түгел. Сез бүген бик шундый Юк, моның тавышына сүз әйтеп булмый. и киенгән дә бик матур. Киенгән дә ие. Ниндидер теге үзенә күрә номер да эшләнгән бит әлбәттә. Стаканы да андый-мондый түгел. Теге костюмга бер төстә бит, бер төстә, зәңгәр, бер төстә. Стаканда да да эш түгел, әле менә шушы җырга катнаштырып, вакытында әйләндереп, вакытында эшли белергә дә кирәк. Ну, хатын-кызлар бит инде вакытында карап, вакытында әйләндереп, алар бит инде Алай өйрәнгән. түгел. Ага. Юк, ярый бишле, димәк, зафиксировали, язып куйдым, бишле, Рамил, әйдә. Минме? Әйдә, шулай булсын, син булсын. Так, Айгүл Шайхутдинова менә ул беренче турда, ул прям шундый миңа впечатление бик нык булды. Мин прям, менә бу конкурсант мощный килде. Һәм инде менә беренче турда мин аңа сразу 5 балл куяр идем. Ләкин менә клип төшергән дигәндә, менә Айгүл Шайхутдинова нәрсә төшерәбез микән менә? Шуны уйлап йөрим, уйлыйм хәзер. Һәм инде теге Димәк, син алга уйлыйсың. Барыбер инде хәзер чагыштырырга да бар кем белән. Мин Айгөлгә шулай ук нык 4-ле куяр идем. Менә шулай иттереп продюсер алга таба уйлый, нинди клип төшерергә дип уйлый, әлбәттә инде. Әлбәттә шулай, чөнки ул бит аңа бит алар белән эшләргә, һәрбер түгел бер җиңүче белән инде әлбәттә клип төшерергә Рамилгә кирәк. Без бит андары Алмаз. китәбез дә онытабыз дигәндәй. Юк инде әлбәттә. Алмаз. Юк, ул җиңсә, без Айгүл белән дәген бик шәп клип төшерәбез. Әлбәттә. Анда
Узын сөзінің қысқасы, миңа номер ғумер алындашады, ритмикасы білән, башқару білән, шыннан да Рамилнің олдаға айтқан сөзі, өткен номерді айтты, нендейдер халық жырында заманша башқарып бола. Менің ойлауымша, бұл шыннан да орыс айтмашлы развлекательный контент әғзаларында бұл бик қызықлы мен ашады, мен 5 бал қойыр едім. Менә бит. Шуңа күрә безнең Әнис 3 белән әгъзасы Тигезләнде. тигезләнделәр, 14 балаларда. Әнис һәм Айгөл әлегә алда баралар. Так. Дәвам итәбез, киләсе конкурсант Данил Галимов. Тәуге тапты сине очратканнан бирле күңелемдә калдың нишләтмим инде бер карашың җитте мине яулап алырга ышана алмыйм сине очратуыма ай-ай зәңгәр күзле сулыккай әсер иттең йөрәгемне матуркай мисең уйларымнан нишләргә Куркам ялгышлык эшләргә ай-ай зәңгәр күзле сулыккай әсер иттең йөрәгемне матуркай мисең уйларымнан нишләргә Куркам ялгышлык эшләргә Менә бу җыр меня качает. Менә шулай Качает? әйтергә була бит. Ну качает, то есть Селкетә. аның теге Селкетә. мотивы ул Шейк итәсең. Мен белмим, ул аны үзе уйлап чыгарганмы, юкмы? Бұл шыннан да бұл нендей жыр, бұл кавырмы, бұл... Бу анык минем уйлавымча, Кемдер җырлый по-моему. Менимчә. минем уйлавымча ул аны үзе как будто гитарада теге уйнап, Шәй әйткәндә, эстрада җыры түгел, бу күренеп тора. Гитарада бик күп җырлар бар, сез барыгызда аны барысын да белә алмыйсыз. Бәлки берәр теге танылмаган, ләкин подъездларда уйнап. в общем, мин теге вокал буенча профессионал түгел. Мин, теге тыңлаучы, мин яратам музыка. Һәм инде менә бу җыр миңа бик ошый. Данил үзе дә теге, теге типажный, харизматичный егет. Шуңа күрә мин Данилга 5 бал куям. Менә шулай. Әйе. 5 бал. Мин яздым, Римапа. Мин 5 балл дип әйтә алмыйм, билгеле. Әлбәттә, сез вокал ягыннан карыйсыз. Мин яратам музыка. Әмма ләкин 4 балл куям. Ага. 4 димәк, Әмма ләкин эстрада җыры түгел дип түгел, эстрада җыры дип әйтергә була. Мондан халык җыры Җырдан тормый. Әйтә алмыйм. Җырдан тормый. җырдан чыгып әйтмисез, вокал Әйе. ягыннан. Аңлашылды. Шәкүр. Мында мине ике сорау борчый, бұл шыннан да кавырмы, яки үзе язылған жырмы? Әгәр дә ки... Кайда хәзер шалтыратып сорыйбыз аны? Телефоны бар. Телефоны бар. Минем бәя бар инде башында, мин аны уйлап куйдым. Әгәр дә ки кавер булса, бүгенге көндә Instagram шелтәрендә, социаль шелтәрендә күп кенә аккаунтлар бар. Анда яшь егетләр, кызлар, алар шулай каверлар ясый. Берсен аерып китәсе килә, ул Татар бой. Бүгенге көндә башлаган иде ул каверлардан. Бүген үзенең җырларын чыгара башлый. Димәк, үсеш күренә уже. Әлбәттә, һәм бу видео шундый ук форматта. Мин заманында бу егеттән берәр нәрсә килеп чыгыр дип уйлаган идем, шулай булып чыкты ул. Бу егет турында нәрсә әйтәсең килә? Бу егеткә дә миңа ниндидер мөмкинлек түгел, ул форсат та түгел, шанс та түгел инде ул. Бишле куя мин аны. Алга таба бу егеттән ниндидер шуннан да кызыклы башкаручы килеп чыгыр дип ышанам. Әгәр дә бу аның җыры икән, бүгенге көндә татар эстрадасында ул гел иде, автор башкаручылар, алар яхшы автор башкаручылар, алар дефицит. Һәм минем уйлавымча кешегә Бишле. Куян бишле. Димәк, безнең 3 лидер бар. 3 лидер бар. Дәвам итәбез, киләсе видео. Зарина Никитина.
Так. Так, так, көшебіз бейлерге, балаларға. Римма апа, едегі сізден башлыбыз. Чүнки ол националь костюмда, халық жыры. Көпшілер сайтыңыз Рим апа тыныштандырады. Біз сіңі шуңа көрәттігіндерек отырттық. Мұнда отыра. Yok, тавышы бар, мәләкин әлі теге сахнаға шығып, өзін шондай көрсәттір үшін эшләргә керек, дип саныйм бізға. Менә шушы килеш төрт қоярға мен. Бүгін бик шундай демократик рәвештә үтә, 4-5 асқа төшмейбез практически. Асқа төшү бөтенләй бетерә бит инде ул ничек инде. Аларда өмет калырга тиеш. Согласен. Әйе, дөрес. Әйдә алмас. Башта гүзәл оразы дип җырлый. Дип уйлаган идем, йөзе шуңа бик каташаган, әмма фамилиясе Римма Никитиныкы. Дик 4 балл куеп була, мин көткән идем ниндидер статик күренеш түгел бу кыздан, һәр җырлый башлар да, ничектер силкенә башлар, ниндидер хәрәкәтләр яки менә ниндидер шундый Движуха җитмәде, динамика җитмәде. Әйе. 4 балл. 4 балл. Аргументированно. Әйдәгез, Рамиль. Так, мен шулай ук 4 балл куям. Зарина Никитина, ну, ул бик тырышчан кыз, шулай ук. Монда финалга бөтенесе шундый тырышчан кешеләр үтте, чөнки анда бик күп теге голосование аша бик күп үтте кешеләр. Һәм инде менә Зарина Никитина матур җырлый, матур кыяфәтле кыз, бик шибәр. Ну, твердый четверка, дүртле куям шулай ук. Шәп, дуслар, Зарина Никитина круглый ударница. Да, ярый. Дәвам итәбез. Киләсе видео Айгөл Закирзянова. Uçraşudan gözler tapmay süzler, sihirledi bizni matur yüzler. Hıyallığına bu dip yalgan yürek, bir bizge biz bittik girek. Ol desin benim yanlarımda, bulma hayal tuğan uylarımda. Birge uçtuk hayal küplerimle, sen yuvaldın kara tüzlerimle. Мин беләсезме нәрсә аңладым? Мин аны тыңлаганда бердән бер җырша минем аяк менә булай итәде. Биде аста шулай. Мин шулай Сен бидем. шторысы ошады. Шторысы ошады, Леги да. күлмәке. Үйгә кайтасы килеп китә. Мин эшләп бу шаллы дип уйладым. Да, шаллада булды бу бит. Бүтән шаллада шундый шторалар. Икенче шторалар сатмыйлар безнең шәһәрдә. Әйдәгез, Алмаз, сездән башлый без алайса булай шаллы турында әйткәчтен. Шаллыны яратам. Мин шаллыны яратам гомумән алганда. Урыс әйтмешли, меня терзают смутные сомнения. Аңлатып китәм нигә? Алдагы бер җырчыга мин эш билгесе куйган идем. Ольга Камашева. Әйе. Ул инде синең Инстаграмыңа язды. Директка. Әлбәттә, рәхим итегез. Если что, Аим Шакурали дип язылган, Ольга языгыз. Әйе. Без әйтеп киткәнегезчә, шуннан ничектер демократик рәвештә билгеләр куябыз, конкурсантларны, башкаручыларны ничектер кыерсытмаска, ниндидер дискомфорт яки психик яктан ничектер Травма ясамаска, җитмәскә. Тик егетләр
Рим апа, менің ойлауымша, кішіге үшілік қойсаң, ол бір көрініш, дүртлік қойсаң, екінші көрініш. Тек бик ауыр бейлі, әгер де ки қазір кімдендір рәнжітмәсек деп ойласақ, бұл шыннан да дұрыс болмастыр. Чөнки кімдер дүртліге нешіктер тырышып, нендейдер оригиналлік кіртіп, нендейдер нәрсе, білмеймін, харизмасы білән, яки бүтән сыйфатлары білән өзіне жәлеп ете алған екен. Білмеймін, мен дұрысыңын әйткәндә, өзім тәнқид сөзіне бик, нәрсе бітеймін, нормаль рәвештә карыйм. Шуңа күрә мен китер идем, монда эшләргә кирәк әле. Мин эшле куям. Все, аргументированно. Эшләргә кирәк, шуннан да. Әмма ләкин монда эш куюдан бернинди алга китеш юк, аларга өмет тәгәргә кирәк. Алар эш булган кеше эш куйгач ничектер Ну, икілі түгіл бит инде. Ничектер мәктәптә беләсез, ничектер шулай икілі куйсалар, все куллар төшә, ничектер настроение, кайф төшә. Өчле куйгач нормально эшле. Нормально. Ну, институтта эшле куйса, стипендия бермиләр дип шатланып йөрсен диме. Мен белмим, стипендия булмады. Түләп укыдык. Без түләп укыдык. Без икенче заманадан Риммапа. Этмәдек, стипендия бирдек. Шуңа күрә мин барыбер эшле икеле кую ягында түгел. Шуннан да аларның теге бер тирәрәк барыбер. Талантлары бер тирәрәк алар. Тавышлары. Күренешләре дә, язылган клиплары да ниндидер анда 1, 2, 5 түгел. 4. Әмма ләкин тырышканнар, язганнар, нәрсә эшләгәннәр бит алар. Шуңа күрә аларга эш куюны мин бик Алар бит ике этапны үткәннәр. Беренче этап, икенче этап. 45 конкурсант булды. Шеф, анда җиңүчене шалсайлыйсыз бул әле. Мин куркам хәзер ничектер кем әйтмешли колактан тарттырып китерсәк, ахыр чиктә бу шуннан да колактан тарттырып китерү түгел, аларның чынлап торып теге уровеньнары бер тирәрәк. Нәрсә әйтсәң дә. Мин 5 балл куям. Чөнки Айгуль Закирзянова ул соңгы урын түгел. То есть не последнее место в этом списке 15 теге. Шуңа күрә, ну, беренчедән, икенчедән, ну, шулай ук бик тырышчан кыз. Ул сәхнәнең нәрсә икән белә ахрысы инде ул. Ул белә, әлбәттә, ул җырлый, ул җырчы. Һәм инде аның менә бу инде 3нче видео, мен күргән видео. Ну, беренче ике видео шулай ук, ну, әйбәт. Шулай ук штор янында. Әйбәт уровеньда булды. Бу 3нче сәбәп нишләп 5 бар. Шторы бик шәп. Шторлары бер үк идеме или ул һәр чак? Нәрсә алыштыра иде ул? Күлмәкнеме или шторларнымы? Кызыгы. Җырларны. Иң мөһиме. Ярый, димәк, дәвам итәбез. Киләсе конкурсант Илгиз Мухуддинов. Мен беренче әйтергә буламы, 5 балл куям. Илгизгә тавышы бик шәп. Мен менә теге вокаль буенча профессионал түгел, берни дә тәҗрибә дә юк. Менә мин дә аңлыйм, аның вокальный данлары бик югары дәрәҗәдә. Илгизгә 5 балл. Рәхмәт. Бик кыска гына матур итеп әйттең. Әйдәгез дәвам итәбез. Мен дә 5 балл куям. Беренчедән шушындый
ансамбль жиып, үзенә группа жиып, сәхнәгә алып чыга алган икән. Анысы инде аның нәрсә тора. Бер уйлаганда. Әлбәттә. Теге штор артында гына җырлау түгел. Һәм тавышы билгеле монда инде бу язуда әллә ни теге тавыш дип түгел, әмма ләкин югары ноталарын бик матур алды. Мин бик рәхәтләнеп аңа Мин, кстати, көттем ул мизгелне, мин уйладым, булыр микән бу видео нарезкада теге югары ноталарны алганы, чөнки бик авыр ишетелә иде иң баштан. Начар ишетелде. Но аның югары ноталары барыбер ишетелде. Бар ишетелде. Ишетелә чиста. Әйе. Рәхмәт, 5 балл. Шакур. Бишлемендә һичшиксез баштан ничектер шикләндерде. Бик үзен шулай тыйнак кына ничектер каушап башлаган иде, тик үзенең ахрысы югары ноталарны ала башлагач ачылып китте. Ул миңа бик ошады. Әлеге мизгелләрдә минем өчен ничектер бу видео аерылып тора. Сүрәте буенча, видео сүрәте буенча һәм әлбәттә башкару буенча. Аның белән фит ясар идеңме? Бәлкем. Ярый, Фит нәрсә ул аңлатыгыз инде. фит, ну, бергә җырлар идегезме? Менә шулай. Руслан яратмый теге озын җөмләләр төзеп. Фит. Әйтәсем килә, билгеләп куясым килә. Беренче конкурсант безнең максималь баллар җыйды. Илгиз Мухуддинов 7нче конкурсант. Истә калдырыгыз. Алда безнең тагын 8 конкурсант. Әйдәгез дәвам итәбез. Киләсе видео Гүзәл Закирова. Әгәр салкын сулар акса, сүндереп ушакны басармы? Бәлки эсе якыннарда, жылы пардай күккә очармы? Сынауларга тула дөнья, үз максатыңа син тугра кал. Алда юл авыр булса да, башканы сойларга ашыкма. Иртәнгән чакта борылып кара, яңа таңнар ата барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Юк, декорациялар өчен. Нинди матур декорациялар төзелгән? Орча? Орчадыр. Бәлки орчадыр. Әмәт паркы, Горкинская Витебский парк дип уйладым. Шулаймы? Бәлкем. Ну, алсу үзе орчадан просто. Миңа ничектер азатлык мәйданы күренде, шоллыда. Миңа ничектер азатлык ашый. Азатлык мәйдан. Ихан киттем да. Йөгереп китте каядыр. Юк, әйдәгез бәялибез хәзер Гүзәл Закированы. Алмас. Бишле, минемчә бишле. Дөресен әйткән ничектер видеоның тавыш җиткерү сыйфаты түбән булуга күрәдер. Минем уйлавымча ничектер тереләй тыңлыйсы килеп китте. Димәк, Номеры бар, шалтыратык. Орчадан ерак түгел монда. Кешенең максималь потенциалын ишетәсе килде. Чөнки видеода яңгыраш сыйфатын кысса да ишетелә тавышының аның. Яхшы тавыш, шуңа күрә бишлемендә һичшиксез. Ярый, язып куйдым, Римапа. Нәрсә дип әйтергә дә белмичем торам. Әйдәгез Рамилга күчик, сез уйлагыз. Мин 5 балл куям. Гүзәл Закированың тавышы, подачасы, харизмасы, ну, бик ошый. Минемчә, Гүзәл Закировадан ниндидер, ну, популяр җырчы булыр, ну, ясарга була дип уйлыйм. Шулай бик тырыш кыз дип әйтергән. Бик тырыш кыз. Бик тырыш кыз. Никтер кызлар гына безнең тырыш. Бүгенге бәйгедә әлегә шулай. Шундый тенденция. Дуэт ясарга була. Фит. Дуэт белән фит 4 хәрефтән, яра дуэт булсын. Ясарга кирәк булай булгач. Римапа.
Рамил бишле куйды. Мен биш белән дүрт арасында әзрәк Икеләнеп торды. икеләнеп утырам. Белмим инде бу егетләр бик яңаша җырлар кирәк. Яңаша нәрсәдер ачасылар кирәк. Римма апа үзегез Мен сезгә нитмим әле, бәлки мин аңлап бетермимдер дигән шикеллерәк. Без сезне чакырдык, именно чтобы сезнең аңлавыгызча бит. Менә ие. Тоже Сез менә дөрес иң баштан әйттегез, вокал ягыннан карыйсыз. Менә инде әлбәттә сез вокал ягыннан Мин дүрт куяр идем. 4. Язып куйдым 4ле. Так. Все, дәвам итәбез, дуслар, дәвам итәбез. Киләсе конкурсант Аделя Ахметова. Утырмыш гаҗәпләндерә, яндыра һәм әйләндерә бердә. Тынгы бирми, күңелемдә дәртле музыка, бу бәлкем булырдыр озакка, чөнки вакыт җитми. Бәлкем бу мәңгегә, бәлкем бу атнага. Татлы көннәр, йөрәгемдә кошлар, күңелемне кочаклар. Фәрештәләр, ашкынлыгын алган чыкты урамга. Казанга килде яз безне шаштырырга. Казанга килде яз, Казанга килде яз. Язның һәрбер көнен багышлыймын сиңа. Казанда яши. Ул Казанда яши, ул Санкт-Петербургда яши, аннан Хармонда күчтән килделәр алар. Мин бер мәлне мин аны тыңлый башладым гына. Ну, карамыйм, аны тыңлыйм һәм Мордор күзенә карый башладым. Мине Мордор күзе тарта башлады әкренләп. Ул теге әкиятләрдән. Властелин колец. Минем торып биисе килә башлады. Чыннан әйткәндә минем дә мин әйтәм бит аяк белән шулай бии башладым. Бик шундый зажигательный. Әйдәгез, бәялибез, Рамил, әйдә синнән башлыйбыз. Мин 5 балл куям, чөнки бик тырышчан кыз. Тырыш кыз. Ул бик тырышып җырлый. Бик тырышып киенә. Ансамбль җыйган, ансамбль киенгән. Кыяфәте, ну вот прям яңа сулыш, яңалык минемчә 5 балл. Ярый, Рима апа. 5 балл. 5 балл. Чөнки чыннан да сәхнәнең тәмен белеп, рәхәтләнеп, үзен хуҗа итеп сизеп җырлый ул кыз. Тавышы да бар. Тәҗрибәсе дә бар күренеп тора. Югары ноталар да бар. Астагы ноталар да, түбән ноталар да. Шуңа күрә мин аңа Икенче бик шатланып 5 куям. куеп булмый. Әйе, рәхмәт. Шакур. 5 балл. Һәм Питер турында, Санкт-Петербург турында әйтеп киткәннән соң, мин китер алдыннан ук тыңлаганда Питерның чыннан да йогынтысы бар монда. Менә үземне яңадан Питерда шикелле хис итә башладым. Бу кызның башкаруында чыннан да бүгенге заманча сленгта, музыкаль сленгта вайб дигән нәрсә бар. Вайб ул инде музыка, тавыш, вайб ул тетен сленгы. Музыка белән, ритм белән вокал бер дулкын ясый. Һәм ул дулкын буенча агарга була. Бу менә монда фит ясар идем. Минем өчен мин беренчедән Кызганычка каршы аның номеры юк ады. Алмас. Топ. Шаяртам. Йо, миңа бик ошады, чыннан да бик көчле, бик сыйфатлы. Супер. Афәрин. Әлегә бу Рима апа фикере буенча бу иң көчле кыз. Егетләрдән димәк, әлегә Илгиз иң көчле егет. Аннары инде без ахырда икесе дә оркестр белән шуны. Оркестр решет мәллә бу конкурста. Белгән. Хәзер карарбыз, ахырда карарбыз, нәтиҗә ясарбыз. Дәвам итәбез. Киләсе видео Булат Гатауллин. Агылалар шаулы урамнардан тимер атлар
Селутлар, читләр, ятлар, һәр көн үткән киң юлларны күптән ятлар. Вак-вак атлар, я йөгереп, мең егылып күтәрелеп, җилкәләргә мең бәрелеп барам. Син калдырган эздән туңкарларны йыра тездән, язам тездән. Яш шигырьләр, я акылдан син калдырган эздән туңкарларны йыра тездән, язам тездән. Яш шигырьләр, я акылдан. Молодец, ровно 1 минутка яздырган. Мен беләм ничек бу видео тәмамланды. Без бит минутсын гына карасын, 1 минут. Һәм Булат чаба. Һәм укулеле юк. Укулеле юк. Ярыймы башта? Әйдә, Алмаз. Минем монда ассоциацияларым бар. Беренчедән Илназ Сафиуллин. видео беренче минутларыннан мине ничектер теге в напряжении держал дип әйтиммәсәң. Син поезд көттең. Икенчедән карап бетергәндә башта беләсеңме нинди популяр сериалдан җыр уйный башлады. Ведьмаку заплатите. Бу егет менә нишләптер Лютикны сериалдагы менә теге Ведьмакның теге Дусты. Юк, дусты түгел. Санчо Панчо шуның ничектер бу ниндидер балладный мотивмысың белмәм, миңа ничектер шулай күренде. Тик әлбәттә ниндидер яңа күренеш. Мин ныгытып дүртле куяр идем. Ныгытып. Өстенә басып торам. Бик тырыш Үсә торган дүртлеме ул или теге Тырыш ул минем фишка. ул ныгытып басылган дүртле димәк. Үсә торган түгел. Дүртле вот Всё, печать. Всё, аңлашылды. Киләчәк күрсәтер, үсәм ул юкмы? Әйе, дөрес. Дүртле. Сездән дә ныгытып дүртле. Миннән бишле, миңа бик ышаның иҗаты. Никита Рамиль. Ул бигрәк тырыш түгел, конечно, но Тырыш ул яңа видео, аның беренче видеосы бик нык иде, бик көчле иде. Ул безнең 3нче чыгарылышның җиңүчесе булып чыкты. Ул менә, ну вот, син бит КВНщик. Әйе. Он выиграл полуфинал, с первого места в финал прошел. Серьезно? Серьезно. Опасно это. Да. Һәм инде менә яңа новую визитку написал, принес, и вот не зашла. А минем өчен Шәп. бик шәп, 5 балл. Чөнки син аны сезон буенча бәялисең. Сезон буенча гына түгел, бу видеосы дагы бик шәп миңа ашады. Теге, ну барбер, теге музыка, бу музыка миңа ашый. Яңа музыка. Качает ул мине. Аның музыкасы. Ярый, шулай Мен язып беләсе килә, алар бер үк җырны 3 турда да җырлыйлармы? Юк, менә Яңаларнымы? Ну, кемдер бер үк җырны җырлый. Менә мәсәлән, менә бу егет икенче турда бер җырны җырлаган инде, хәзер финалга икенче җырны җырлады. әзерләде. То есть, ну, ничектер шулай. Ну, барыбер без инде бүгенге күренешне бәялибез. Шулай. Ага. Рәхмәт, әйдәгез дәвам итәбез. Киләсе клип Рамиля Замалова. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, ераклардан әнкәм җибәргән. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, туган кырларымда тибрәлгән. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, туган кырларымда тибрәлгән. Авылга кайтасы килеп китте. Мәтрүшкәләр, всё, бетте инде. Мәтрүшкәл шәйшер. Белмим, просто авылга кайтасы килә. Киттем мин, егетләр.
Әйдәгез, бәялибез, Рамил. Менен башлыйбызмы? Рима апа башласыннар. Или шибіннен башлайбыз. Ауырмаса Үтірме ол бит. Мен үтірмәдім, мен сені... Әне сен ауыртырды шуңа Рима көре. апа башлап Әйдәгіз, Рима апа. Мен ашынады бик фикері қызықлы, чөнки бұл... Қолық жыры. Әлбәттә, бұл Рима апаға якынрак, һәм мен бик тыңлар идем. Син әлбәттә қолық артисті түгілсің. Мен тауышы бик матур. Мен аны теге бишлеге үк жырлады, бұл жерін деп айта алмайм. Хәзер менә қайыр сөйлеген вақытта өзім неше қоясын әйтермін. Тауышы матур, чиста, пошық жырлый. Әмма ләкин чүт әзгіне теге заниматься етіп алса, дыханияларын, сылышауларына Әзгіне жеті бітмей нәрсәдір. Жеті бітмей нәрсәдір. Әмма мен 5 қоям барбыр. Барбыр да 5 қоясыз. Сіз барығызда көрдіңіз, сөйлеген вақытта Рима апа ойлады нәрсә қойырға, һәм ақырда нешіктер нәтиже ясап 5-лі қойырға ойладыңыз. Тауышы бар аның, тауышы бар. 5-лі қоябыз. Шын Рамиләгә. мағынасында татарша тауыш, татар халық. Мұң бар. Мұң бар. Мен шулай 5-лі қоям. Біріншіден меңа тауышы ошый. Мұңлы, бик мұңлы жырлый. Һәм енді ол менә, мен бит инде теге bütün этапларны беләм. Менә Рамиля шулай ук финалга с первого места прошла. Беренче урынны. Финалда җиңеп чыкты ул. Менә шуны дагы искә төшереп, миңа дагы бик ошый аның җырлары теге. Рамиля белән берәр Рамил бик ошый исемнәрегез. Крутой заманча клип төшереп була дип уйлыйм мин. Теге Турцияда мәсәлән. Бу җыр белән берәр икенче җыр уйлап чыгарып, белмим, менә шулай. Рәхмәт, Рамил. Без аңладык синең позицияңны. Шәкүр. Мин нишләп Рима апаның фикерен ишетергә теләгән идем. Мин икеләнә дирем, 4леме, 5леме. Минемчә нәтиҗәм 5ле. Чөнки бар шундый башкаручылар күңелеңнең ниндидер яшерен теге кап-караңгы коридорларыннан үтеп, именно шул кирәк булган кылын тетрәндерә беләләр. Шуңа күрә бит без барыбыз да авылга кайтасы килеп. Мәтрүшкә дигәч биттем инде мин. Син авыл турында айта башладың, сразу шибен. И в идеале алмаз шо шибен түргешен чыгарга тиеш иде. Теге кож, теге тоякта, менә теге шидән, шапалак. Бездә шибен. Бездә шибен түргеше. Шапалак булсын ярый. Теге галыштан киселгән. Но ул шапалакка ошаган. Анда шуннан да ләгъбәтсә. Алмаз, синең нәтиҗә 5ле куясың. Так. Кызык. Безнең тагын бер лидер. 3 авалар инде. Димәк, дәвам итәбез. Киләсе видео Гөлназ Муллахметова. Коронавирус вакытында яздырылган концерт язмасы ахрысы беркем юк. Бу кастинг ташлаган. Юк, әгәр дә коронавируста булса, ул маскада бул җырлар иде. Ул бит бер үзенә сәгә маска. Ну, анда бит сәхнә артында кемдер бар. Әйдә. Әйдә синең бәяң, Шәкүр. Сәхнәдә эшләгән һәм әле сәхнәдә эшли башламаган кеше белән аермасы бик ачык күренә. Нидан гыйбарәт, кеше сәхнәгә килеп ләккәч, ул бик юаш. Аның кармасымы, харизмасымы моны аңлатып булмый. 1 елдан соң ул кеше кайберәүләр хәтта ишекне аяк белән тибеп башлыйлар. Бу нинди чагыштырма гына. Мен әйтәм,
Монда бу башкаручының харизмасы ачык күренә. Бу сәхнә кешесе шулай вокаль ягыннан миңа бик ошады. Бу нәрсә дип әйтим? Кайдыр укыган кешегә ошаган инде ул. Әлбәттә. Рәхмәт, босс. Минемчә бишле, тик мин ниндидер нәрсәдер җитеп бетмәгән шикелле. Тик профессиональ ягыннан бишле. Бу бүгенге сәхнәнең менә ачык күренеше. Язып қоям 5 балл. Рим апа. Әлфия апа җырлый иде бу җырны. Әлфия апаның әһәңнәре ишетелде миңа. Шун мәгънәсендә бик матур тавышы да 5. Бишле. Да. Шәп башланды. Рамил, әйдә. Кызганычка каршы. Мин белмим, тырышмы, юкмы. Ул әлбәттә шулай ук тырыш, чөнки бөтен кызлар тырыш. Рамил. Мин 4 балл куям. Чөнки Бар машина җылыт. чөнки менә вокалы, ну, ничектер менә күңелгә Ятмады, да? Әйе, була бит шундай бер. Ну вот бар шундай понятиялар вот нравится, прет, мәсәлән, там, ну вот Данил Галимов, әйме? Гитарада уйнаган егет. Мәсәлән, менә сразу мин аны күрдем и вот ошап китте. Гөлнас Мулахметова кемгәдер ошый, может быть, кемгәдер ошамый, вот конкретно минемчә 4 балл. 4 балл, то есть Без аңладык, чөнки минемчә һәрбер жюри әгъзаның үзенең фикере бар. Әлбәттә, бу иң әсәр битек менә бу бәйгенең тозы шунда, һәр кешенең үз фикере. Һәрбер жюри әгъзасы минемчә үзенең фикерен аңлатып әйтә ала. Кемдер тавыштан чыгып, кемдер тырышлыктан чыгып, име? Заманында хәтерләсәгез, Монатик дигән башкаручы Украинадан, Ул хәзер дә бар. Юк, заманында ул кастингка килеп, Айдар Галимовның кастингына. Ул Земфира турында Серега сөйләсен. дигән рэпер Черный Черный Бумер син сәхнә кешесе түгел диде. Бәлкем минемчә, әгәр дә кешедә ниндидер теге запал, ниндидер дары бар икән, ул ачудан да хәтта тәнкыйть сүзенә, мин үзем шулай эшли башладым. Мин хайран гына тәнкыйть сүзе ишеттем. Бу миндә ничектер азарт уяттыгына. Менә Минемчә без әле генә Шакурның яңа трегын ишеттек. Иң башын. Шуңа күрә бу сүзләр, бу билгеләр дөресен әйткәндә бу бәйге өчен генә. Һәр кеше үзен ничектер стимуллаштырырга тиеш, минем уйлавымча. Һәм шуннан гына артист барлыкка килә. Кеше үзенең тулылыгын ниндидер, әйтеп бетерә алмыйм мин аны. Баскан сайын икән бу юлга бар, прям ахырына кадәр, финишына кадәр бар. Алга. Яры, рәхмәт. Рәхмәт философия өчен, фәлсәфи уйларың өчен. Зур рәхмәт, Шакур. Син гади генә тән сакчысы түгел. Дәвам итәбез. Киләсе клип, киләсе видео Алия Абышева. Күзләреңә карыйм, сөюемне аңлыйм, өмет уты яна йөрәктә. Серле карашыңа, сихри тавышыңа, җаным мохтаҗ хәзер бигрәк тә. Күзләреңә карыйм, сөюемне аңлыйм, өмет уты яна йөрәктә. Серле карашыңа, сихри тавышыңа, җаным мохтаҗ хәзер бигрәк тә. Күзләреңә карыйм, сөюемне аңлыйм, өмет уты яна йөрәктә. Серле карашыңа, сихри тавышыңа, җаным мохтаҗ хәзер бигрәк тә. Мин аны беләм.
Шуңа күрә әйдәгез бишлеләр куеп китәм. Шаяртам. Әлбәттә, әйдәгез бәйләргә күчәбез, балаларга күчәбез. Рамил, әйдә синнән башлыйбыз. Бишле. Чөнки мин сине шиметеп алдым. Юк, миңа ошады бу җыр, ул гитара белән ничектер, Без аңлады сиңа гитаралар ошый. Гитаралар, ансамбльлар ошый. Гитара бик ошый, һәм инде менә гитара белән ничектер бер дулкында башкару ошый миңа. Һәм менә конкретно Алиянең Аның бүтән видеолары да гитара. Һәр вакыт гитара белән, һәм инде Алиянең ул бик шәп итеп чыга. Минемчә бу, безнең эстрадада гитаралы кыз бармы? Илназ Сафиуллиндан башка Илназ Сафиуллин өйләнгән. Гитаристлар юк дип әйтәсем килә. Интриги, скандалы, расследование. В общем, 5 балл. 5 балл. Шәп. Рим апа. 4. 4 балл. Әйтеп аңлатып та тормый. 4 Все, ярый. Шәкүр. Исем ничек кызың? Алия. Алия бу җырны башкарганда яңадан минем гел ниндидер ассоциациялар. Кренберис төркемен хәтерлисезме? Вот миңа бик ошый Кренберис. Мин сиңа 5 куям. Попробуй только Не Кренберис. Ниндидер яңалык кертмә. Миңа бик ошады. Мин заочный 5 куям, чөнки өметемне баглыйм. Бу кызда нәрсәдер бар шуннан. Бу кызда нәрсәдер бар. Шулай тәмамлыйбыз бәйләүне. Дәвам итәбез киләсе видео Ленар Галяу. Ömür үтә, яшьләр үсеп һәм яшьләр шидә качып итә. Тикалар туган ягын сагына, кайтырган инең җылык чагына. Әнкәйләр безне каршы алыр, җылык чагына алып юатыр. Улым хәлең ничек дип сорар һәм күзеннән бәхет яшь тамар. Ömür үтә, яшьләр үсеп җитә һәм яшьләр шидә качып итә. Тикалар туган ягын сагына, кайтырган инең җылык чагына. Әнкәйләр безне каршы алыр, җылык чагына алып юатыр. Улым хәлең ничек дип сорар һәм күзеннән бәхет яшь тамар. Gül җибәргән, әнкәй буйыкмады. Йөрмәгез диеп моңаеп, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмаеп. Gül җибәргән, әнкәй буйыкмады. Йөрмәгез диеп моңаеп. Авыр чакта. Һәм йыгылды артына. Һәм йокларга ятты. Без әлбәттә инде аны беләбез. КВН сөючеләр, әйдә Шаярт проектын сөючеләр, ул Ленар Галяу, Ленар Мамадышаны йөртәбез. Ул бүтән бәйгеләрдә катнаша. Турниры по футболу Ленар шунда, там КВН чемпион. Монда дагын менә финалга җитте. Әйдәгез бәйли башлыйбыз. КВНда чемпион. Менә сез бит үзегез вокальный видеосын карап көлеп утырдыгыз. Юморист. Юморист. Әйдә башлыйбыз Шәкүрдән. Шәкүр. Бу әфәрин стендап булды. Аудио стендап. Мин 4 куям. Факт буенча бу 5 юмористик конкурс булса, юмористик бәйге булса, бу 5 булыр иде. Тик музыкаль яктан бу 4 оригинальность өчен. Миңа ошады, миңа өчен күңелле. Тик мин монда 5 куям. Без бердән-бер конкурсанттан күлдек, рәхәтләнеп, курыкмыйча көлеп утырдык. Чөнки ул үпкәләми. Ленар үзебезчә аралашканча кайф булды. Бу миңа ләззәтләндем шун күңелдән. Миңа бик ошады. Шулай угаш 5 куярга кирәк. Юк, бу дөрес булмый. Монда күргәнебезчә бик сәләтле егетләр, кызлар башкарды. Алар 5-легә лаеклы. Бу вокаль яктан карасак. Вокал югында икәнләр.
Иң кызыгы Мамадышта шундый операторлар бар. Күрдегезме ничек төшерелгән бер кадрда, ул бит бер дубльдә ясалган. Монтаж күренмәй анда, монтаж юганда Шәүләре буклый. Рим апа. 4. Аңлатмыйсыз инде. Әлбәттә барысы да әйтелгән. Мен 5 аңлатмыйча. Аңлатмыйча әйдәгез. Һәм инде безнең По блату. по блату. Ну, Чтоб Мамадышка кертсеннәр өчен. әйе. Соңгы конкурсантка безнең кызыл Сөмбел бик тырыш кыз. Сөмбел Загидуллина. Син аны каян беләсең? Ну, алар барысы да тырыш. Мин синең сүзләреңне алдым. Әйдәгез, карыйбыз. Карыйбыз. Финаль чыгыш булды, шуңа күрә әйдәгез көчлерәк алкышлар бирик. Ниһаять. Сөмбел Загидуллина. Ниһаять бер тавышлы кыз. Әйдәгез, Рим апа, сездән башлыйбыз. 5 куябыз, билгеле. Бик талантлы кызыл, мен аны бик яхшы беләм. Халык җырларын менә дигән итеп җырлый торган. Менә бөтен катнашучылар арасында бу кызга беренче урынны бирер идем. Рәхмәт, әйдәгез, Шакур сезгә күчәбез. Сезгә сиңа. Сөмбел җырлаганда беләсезме нинди хис туды? Туганнар җыелган, әйме, менә вот ниндидер мәҗлес бара һәм туганнар арасында иң ягымлы тавышлы кеше торып баса ул шул мәҗлес буе җырлый да, теге душа компания дип әйтик мисал. Бөтен халык җырларын белә ул. Менә мондый татар гаиләсендә яки татар мәҗлесләрендә мондый кеше булуы бик мөһим. Минем уйлавымча. Һәм шундый Һәм икътисад яктан бик шәп. Әлбәттә. Җырчы чакырырга кирәк түгел. Шәп җырлый торган туганың бар. Бәлкем шулайдыр. Бик кебек. Ниндидер урыс әйтмешә уютная атмосфера барлыкка китерә алу артисттан бу чыннан да зур белмәм күренеш дип әйтимме соң яки фактмы миңа ошады мин 5 Аллаһ Тәгалә биргән талантмын бу кызга. Җыр буенча. Рамил. Так. Баллар? Так. Әзерме син? Бик тырыш кыз. Чыннан да. Сөмбел беренче турга 7 видео җибәрде, что ли? Вот һәр бөтенесе берәр видео җибәрә, кемдер икене җибәрә. Сөмбел 1, 2, 3, 4 китте. Вот прям Син аны үзең туктаттыңмы? Вот әйтеп китәм. Һәм менә ул вакытта ул миңа бик ошап китмәде. Ну, мин теге барыбер теге искечә ничектер теге эстрада сыман теге ГТРК Татарстанны кушасың, шулай сыман бара. Анарсын барыбер теге тырышлыгы белән ошап китте. Анарсын ул полуфиналда чыгып финалга чыкты даган. Һәм менә бу видеоны яңадан төшереп, яңа видеоны җибәрде. Һәм менә бу видео миңа прям конкретно Кирде, зашло конкретно. Чөнки ул анда ничектер менә
мытыгы наслаждается тиги үзе Ләззәтләнеп, ләззәтләнеп. Һәм инде жыры дагынаның, сез менә бу жырны беләсезме? Беләбез. Беләсез, ул ниндидер халык жыры. Халык жыры. Менә ул жыр Ырымбар ничектер менә, ул жырның бар үзенең бите бар. Теге Бик күптәнге жырың бу. Теге Халык жыры. количество ударов в минуту прям конкретно теге прям Рэперство. качает. Менә һәм инде шул Ритмикасы бар. һәм инде шул вакытта ул халык жыры, халыкча жырлый, һәм инде Заманча ничектер? ну браво, 5 балл. Синнән дә 5 балл. 5 балл. А, Сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт. Так. Чәй эчегез пока. Так. Әйдәгез, мин хәзер сезгә чәй 6 эчкән бал вакытта бирик тә. тиз генә Хәзер лайклар супер финалистларны атап үтәм. Алар безнең 4 4 кеше максималь балл җыйды, димәк 15 балл, 5 балл. Ул да булса Илгиз Мухуддинов, Так. Аделя Ахметова, шулай ук оркестр белән чыгыш Голубой ясаган костюмчик. заманча кые. Рамиля Замалова, ул Мәтрүшкәләр авыл турында без уйлый башладык әлбәттә. Һәм Сөмбел Загидуллина әле генә без аны карап үттек. Шуңа күрә әйдәгез Инстаграмга керәбез. Инстаграмга кереп карыйбыз лайкларны. Сен үзеңә ничек? Миңа мин бәяли алмыйм инде әлбәттә, мин бит инде нейтраль яктан мин алып баручы. Миңа мәсәлән, менә бу 4 супер Алтынчы балы. Һәм инде безнең чемпион билгеле. Әйе, Аның исеме чемпион. Сөмбел, фамилиясе Загидуллина һәм иң ахырда без аның видеосын карадык. Инде әлбәттә барыгыз да истә тотасыздыр ул видеоны. Нинди матур тавыш, нинди матур җыр, халык җыры булды. Финалистка тагын бер тапкыр кабатлыйм. Финалист Әйдә Шаяртан һәм Dart Mediaдан сертификат, клип төшерергә 100 меңлек сертификат Әйе. тотты. Әйе. Алкышлар. Котлыйбыз сине. Индер нигез. Ахырда, Әйе. ахырда инде әлбәттә финаль сүзләр кирәк. Гомумән менә бүгенге проект турында, бүгенге чыгыш ясаган артистлар, булачак артистлар, бәлки хәзерге артистлар да бар. Алар арасында артистлар да бардыр. Сез аның турында да күп әйттегез, күренеп тора сәхнәдә, тәҗрибәле кешеләр. Әйдәгез нәтиҗә ясыйбыз. Һәрбер кешедән ниндидер шундый кыскача гына, бәлки кыска түгел, ниндидер нәтиҗә, берничә сүз. Башлыйбыз сездән инде Рима апа. Егетләр нәрсә әйтәсем килә, шуннан да менә шушы конкурсны оештырырга кирәк. Чөнки яшьләр үзләренең талантларын, үзләренең ничек менә сәхнәгә чыгыр өчен аларга бик зур бер адым бу. Сез аларга бик булышасыз. Чөнки кайбер кеше теге сәхнәгә чыгып җитә алмый, кая барырга белмичә, шулай иттереп таланты булса да югалып кала. Менә монда сез өчен юл ярасыз яшьләргә. Сезгә шуның өчен мин рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга. Талантлы кешеләр бездә бик күп. Менә аларны ача белергә кирәк. Дөрес. Рәхмәт, Шакур. Беренчедән Сөмбелне котлап китәсем килә. Җиңү белән. Калган егетләргә, кызларга нәрсә әйтәсем килә. Монда бер дә моңсуланырга кирәк түгел, ничектер кәефләрен төшерергә кирәк түгел.
һәрбер шундый бәйге ул булачак кешенең булачак карьерасына ниндидер бер баскыч. Бу ниндидер сынау. Бөтен кеше белә, сынаулар безне көчлерәк кенә ясый. Бу факт һәм бу фактка каршы килеп булмый. Шуңа күрә бер үк кайфыгызны төшермәгез мондагы билгеләр өчен, мондагы белмим, алган урыннарыгыз өчен яки калган өчен. Әгәр дә үзегезгә максат куйгансыз икән, шуннан да артистмы, башкаручымы, музыкантмы, сәхнә кешесе булырга, ул максатыгыздан китергә кирәк түгелдер мөгаен, минем уйлавымча. Жаныңнан килә икән, жаныңда каралар бар икән, чернилар дип әйтик инде, алар белән язарга кирәк, аларны кешегә күрсәтергә кирәк. Әгәр дә бу сезнең иҗат җимешегез чыннан да сыйфатлы булса, Рабит абый Батылла әйтмешли, бар халык тегермәне. Шул халык тегермәне истерәп алып китсә, монда бернишләтеп тә булмый. Сез инде сәхнәгә ләгә аласыз һәм инде бу сезнең юлыгыз димәк. Шуңа күрә барлык катнашучыларга зур уңышлар телисем килә. Илһам шишмәләре саекмасын дип әйтикме инде. Әфәрин, булдыргансыз, молодцы. Һәм инде алга таба мондый мәҗлесләрдә, конкурсларда яки сынауларда катнашырга насыйп итсен, көч бирсен, һәм инде туры юлдан барылмаска уңышлар. Әлеге Шәкүр үзенең җырын язып бетерде бугай. Мин дә бер-ике сүз тагын әйтим, чыннан да катнашучыларга бик зур уңышлар киләчәктә. Чыннан да конкурста катнашу өчен дә талантлы булырга кирәк. Онда катнашып үзеңнең юлыңны таба аласың. Барыгызны да котлыйм, киләчәктә уңышлы булсын. Әмма ләкин нәрсә генә булса да, кемдер сәхнәдә эшлисе килеп, кемдер сәхнәгә үзенең юлын табасы килә икән, аңа әзер укырга кирәк. Укырга кирәк, үз юлын табарга, булышырга кеше кирәк барыбер. Наставник кирәк. Ментор. Ярый, Рамиль. Без бу проектны теге самоизоляция вакытында башладык. Шуңа күрә инде ул теге онлайн бәйге дип атала. Минемчә кызык булып үтте. Без инде 3 ай аны үткәрәбез. Теге кешеләргә, катнашучыларга Казанга барырга кирәк түгел, ничектер кайдадыр барырга кирәк түгел. Ул иде видео төшерә дигән, җибәрә сториска безгә. Һәм инде катнаша башлый. Бигрәк заманча. Заманча җиңел итеп китте ул. Шуңа күрә менә ярым финалны да, финалны да шулай итеп онлайн үткәрдек. Минемчә бик кызык булып үтте. Бик зур рәхмәт барлык катнашучыларга. Безнең 45 катнашучы иде. Һәм инде менә 15-е аларның финалга чыктылар. Без башта 10 кешене чыгармакчы идек, аннарсын, әйдә 15-не чыгарабыз. Барыбер алар өчен менә бу дагы ниндидер эфир бит. Менә Сөмбелгә без клип төшерәбез. Сөмбел молодец, әфәрин. Ләкин 14 финалист, алар барыбер ниндидер бәләкәй клипларын күрсәттеләр, һәм инде ниндидер TikTok форматында клипларын күрсәттеләр. Байтак кеше аларны күрде инде. Теге полуфиналларда, монда да күрде, ниндидер эфир булды аларга. Теге тәҗрибәле жюри әгъзалары үзләренең фикерләрен әйттеләр. Барыбер теге наставник сыман, теге, әзрәк наставничествода алдылар алар. Бүтән катнашучыларга бик зур рәхмәт. Кем үтмәде финалга, кем бүген чемпион була алмады, Борчылмагыз. Борчылмагыз, сез барыгыздагы бик шәп, бик тырыш. Шуннан да зур рәхмәт. Шулай бик зур рәхмәт Римма апа сезгә, Алмаз. Менә вакыт табып монда килеп безнең белән менә шул финалны үткәргән өчен бүтән жюри әгъзаларына, безнең полуфиналларда булды бик күп жюри әгъзалары. Русланга бик зур рәхмәт. Руслан Харисов бүген Чаллыдан килеп менә шул безнең онлайн бәйгене үткәрде.
Көтәбез Казанда. Эй, Алла берсе. Һәм инде бик зур рәхмәт Dart Media командасына. Алар менә камералар артында утыралар. Алар бик зур команда, бик нык, шундый мощный, тәҗрибәле команда. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә шулай иттереп үткәрдек. Сөмбел чемпион, әйдә җырла. Амин. Афарин. Әйе. Афарин. Ярый, дуслар, моның белән инде безнең онлайн трансляциябыз тәмам. Зур рәхмәт безнең жюри әгъзаларыбызга. Бик авыр булды, күренеп торды. Бик кызык булды. Күп фикерләштегез, уйладыгыз. Һәм инде әлбәттә ахырда әйтәсе килә, сезгә зур рәхмәт. Сөмбел җиңүгез белән калган катнашчыларга борчылмагыз. Шәкүр машина җылыт. Сау булыгыз. Рәхмәт. Faytası